Андрей, Надир нидер әйтергә теләгән иде. Андрейның күзләрен күргәч, тетрәнеп китте. Тукталды. Монда сүзләр артык. Бу күзләрдәге әрнү, бу күзләрдәге сүз белән аңлата алмаслык сагыш. Андрейның Маринага булган мөхәббәте мәңге жуялмаслык булып язылган иде бу күзләргә. Төрмәдә утырганда, чыккач, Маринаны эзләп табам, көткән булса, калган гомеремне аның өчен яшәрмен дип уйлый идем. Шушы уй, өмет мине саклап калды, көч биреп торды. Ни өчен яшәргә соң хәзер? Ни өчен көн сайын иртән йокыдан уянып, нидер эшләргә, каядыр барырга? Бер кирәкмәгән кешеләр белән очрашып, файдасыз сүзләр сөйләшергә? Көнгә 3 тапкыр ашап, корсак тутырыр өчен яшәп торырга? Андрей, врач ни диде? Мин белергә тиеш, Андрей, яшерме, әйт. У нее нет шансов. Ты понимаешь это? У меня шансов полно, а у нее нет. Оказывается, я еще раз могу жениться. Сволочь. Ненавижу таких врачей. Еще улыбается. Маринаның күпме калган? Месяц минимум. Минимум сүзе Надирның күңелендә өмет уятты. Минимум икән, димәк максимум дигәне дә булырга тиеш. Андрей, не вешай нос, безнең вакытыбыз бар икән. Аңлыйсыңмы, безнең карамакта күпмедер вакыт бар. Безгә ашыгырга кирәк, шул вакытны узып ашыгырга. Хәзер мин бүтән танышларымны аякка бастырам. Бәлки Рафим Хайрыч ярдәм итә алыр. Яхшы врачлар күп, табарбыз. Маринаны аякка бастырырбыз. Минем әти чыкмаган җанда өмет бар дип әйтә торган иде. Үлмәс бурын күмәргә ашыкмыйк әле. Өмет бар икән бит. Өмет. Нинди зур сүз икән бу өмет. Яңа гына канатлары кайрылган Андрейга җан кертте бу сүз. Елмайырга тырышып, йөзендәге кайгылы төсмерне маска астына яшереп, Андрей Марина янына кирип утырды. Кайдадыр сугыш бара. Яшь егетләр, ирләр кан ичендә. Әти-әниләре, яраткан кызлары, хатыннары, балалары елый. Бу җирдә бер тыныч урын бармы икән? Күңелендә тынычлыгы булган берәр кеше. Нигә мондый тынгысыз соң бу тормыш? Яшьлеген төрмәдәге Андрейны көтеп уздырган, бер тапкыр күреп гашык булып, 10 ел буе шул сөюгә ышанып, тугрылык саклаган Марина әҗәл белән тартышып ята. Нигә булай килеп чыкты соң әле? Булай булырга тиеш түгел иде бит. Ил белән килгән кайгыга түзәрләр. Маринаны ничек коткарып каласы? 60 яшына җитеп, беренче тапкыр Андрейның күзеннән яше чыкты. Эре яшь тамчылары ирнең битен пешерде, йөрәген яндырды. Нахак бәлә тагып, дуслары төрмәгә утырттылар. Шул кайгыны күтәрә алмыйча әти-әнисе иртә китеп барды. Шул уятны сәбәп итеп, бар мөлкәтен үзара бүлешкән туганнары аннан баш тартты. 10 ел гомере әрәмгә узды. Моннан соңгысы кара тамга белән үтәчәк. Буларның берсе дә ир өчен бу кадерле авыр булмады. Хәзер аның җаны әрни, үртәлә, бу гаделсезлек белән килешергә теләмичә дулап-мадулый. Үз гомерендә беренче тапкыр күктәге затка үпкәсе бар ирнең. Марина яшәргә тиеш. Андрей бөтенесен эшләр, әмма Маринаны әҗәл кулына бермәс. Әгәр ярдәм итмисең икән, мин синең белән көрәшкә чыгам. Күктәге затка мондый сүзләрне әйтергә ярамаганын белсә дә, әйтте.
әрнүенә чыдый алмаган ир. Көн артыннан көн үтә. Көндә үскән яман шеш көтәргә яратмый. Ашыгырга кирәк. Андрей ничек итсә итте, илдәге 5 яхшы врач арасыннан иң яхшысын эзләп табып, Маринага операция ясарга күндерде. Үз гомерендә бер тапкырда кешедән нидер сораганы булмаган Андрей врач каршында озак тезләнеп торды. Операциянең бәясе күпме булыр, кайчан акча табарлар, анысы хакында уйлап та карамады. Табарлар, шүлдә яшәмиләр. Сау сәламәт ул, сөйгәне хакына бар агзасы сатырга да риза. Маринасын гына коткарсыннар. Берсе дә алынмаган өметсез операцияны ясарга риза булган профессорның табан астын үбәрлек халәттә иде. Андрейны профессор: "Мин бернинди дә гарантия бирмим. Хәтта мин сезне кире уйларга да өндәр идем. Кызганыч, хатыныгыз бу дөнья кешесе түгел инде. Аның янында әҗәл басып тора. Ясатмасагыз яхшырак булыр иде", дип үгетләде. Нигә шундый хәл килеп чыкты? Мин аңламыйм. Бу хакта уйлап баш ватарга кирәкми. Кеше серле механизм бит ул. Сүтеп карап булса, андагы исәпсез-хисапсыз, гади күзгә күренмәслек вак механизмнардан кеше гаҗәпкә калыр иде. Мәкерле ширне китереп чыгара торган кичкенә генә бер төер еллар буя үзенең вакытын көтеп тик ята, көч туплый. Кеше аны сизми. Гадәти тормыш белән кайдадыр бәхете барлыгын, бер көнне аны очратачагын өмет итеп яши бирә. Һәр чак еренке халәттә булган төер көннәрдән бер көнне уяна да хәрәкәткә килә. Моның өчен ни сәбәп була? Төрлечә булырга мөмкин. Бу хакта сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин. Тик бу сезгә кызыклы булмас. Баш миенең иң хәтәр җирендә урнашкан төергә кагылу өчен бик зур сәбәп кирәк. Хөрмәтлем, бу очракта Галиҗәнәп ярату. Хатыныгызны ничек яратканыгызны күреп, операциянең файдасыз эш икәнен белә торып, мин дә сезгә каршы тора алмыйм. Бердә өмет юкмыни соң? Өмет һәр вакыт бар инде ул. Шулай булгач, ясагыз. Исән калган очракта да хатыныгыз ятып кына тора алачак. Күзләре күрмәс, сөйләшә алмас. Булсын, исән генә булсын, мин аны нинди генә хәлдә булса да кадерләп яшәтермен. Ул миңа кирәк, аңлыйсызмы, профессор? Мин оннан башка яши алмыйм. Профессор җиңелде. Андрейның җилкәсеннән какты да: "Чын ир шундый була. Молодец. Уважаю", дип операция булачак көнне билгеләде. Ничә сәгать узды икән инде, тынлык. Бу тынлыктан Андрейның колаклары чыңлый башлады. Кинәт аның йөрәге туктагандай булды. Ир сикереп торды, операция ясый торган бүлмәнең ишеге төбенә килеп басты. Марина белән нидер булды ахры. Йөрәге белән сизә, тикмәгә генә күкрәгеннән чыгардай булып типмидер. Нигә монда тора ул? Ачыгыз ишекне. Андрей ишекне төя башлады. Ачыгыз. Ишек ачылып китте, кемдер Андрейны көч белән ишек төбеннән алып китмәкче булды. "Марина, мин монда! Марина, син миңа кирәк, ишетәсеңме? Син миңа кирәк! Марина!" дип кычкырды шашкын кыяфәткә кергән ир. Кемдер тиз генә ирнең беләгенә укол ясады. Андрей хәлсезләнеп йомшак креслога ауды. "Тимәгез, шунда гына йокласын", диде кемдер. Кайсыдыр: "Пациентның йөрәге эшләп китте", дип кычкырды. "Марина!" Андрей башка сүз әйтә алмады. Тирән йокыга талды. Ир үзен җилкәсеннән тотып селкегәнгә уянып китте. Бер кулына швабра тоткан өлкән яшьтәге җыештыручы апа икән. "Әйдә, уян, озак йокладың инде, хатының янына керәбез." "Янына кереп утыр, әмма тавышланма. Әйдә, башта сине чистартып алыйк. Шишен, стерильный киемнәрне ки." "Алла! Кычкыруың белән үлеп барган хатыныңны айныттың бит. Булса да булыр икән шундый кадәр ярату.
Бүтін кішіні ояққа бастырдың. Әйдә, трусигіңні да сал. Нәрсеге аптырадың? Әллә юылған ул трусигің әллә юк? Хатының янына кристалдан да чистарак булып кирергә кирәк. Алла сакласын, синең белән бер микроб ияреп кирсә, ни буласын беләсеңме? Шул, белмисең. Әйдә, нәрсә карап торасың инде? Борылам ди хәзер. Китеп тор. Минем шишенгән ир күргәнем юкмы әллә? Синең кебек бик күп шибәр егетләр байлыкларын күрсәтеп таралып ятты инде минем каршыда. Оялган була тагы. Сез минем өчен барыгыз да бер. Ярар, борылам. Менә буларны киеп куярсың. Чыгам мин, бигрәк оялчан булып чыктың. Кычкыруңа караганда бик хәтәр егет диярлек үзеңне. Андрей кирип ятак урынында урындыкка утырды. Марина уянды, күзләрен ачты. Диңгез кебек тирән, саф күзләргә карап, Андрейның җаны сызлады. Я без тебя дышать не могу, жить не умею. Ты только живи, ради меня живи, не оставляй меня, дип ялварды. Марина дәшмәде. Андрей хатынының хәлсез кулларына кагылды. Кулларымда гына күтәреп йөртермен, гомер буе. Китмә, ташлап китмә мине. Марина, белсәң иде сине ничек яратуымны. Ир карават янына тезләнеп, башын сак кына авыруның аяклары кырыена куйды. Надир аларны ябылып бетмәгән ишек аша күзәтеп торды. Андрейның сүзләре җанын айкады. Ир белән хатын арасында сирәк була торган бик тирән ярату иде бу. Сиздермичә генә палата ишеген япты, башын аска еп, акрын гына басып, аскы катка төште. Бер сүз дәшмичә, кара кайгыга батып, стенага сөялеп торган Гөлгенә кочагына алды. Гөлем, син мине яратасыңмы? Сорап торасың тагын. Юк, син әйт, яратасыңмы? Оялам. Кемнән? Миннәнме? Иреңне ярату уятмы? Их, син. Ир белән хатын бер-берсенә сыйынып, бик узак басып тордылар. Клиниканың тар коридор шикләре киңәйгән, алар өчен галәм ишекләре ачылган иде. Яннарыннан үтеп-сетеп йөрүчеләрне күрмәделәр дә. Шушы иксез-чиксез матурлык дөньясында шулай бер-береңә сыйынып кына яшисе иде дә. Булмый шул. Тормышның үз законнары, дөнья, тормыш көнкүреш ваклыклары бар бит әле. Монда ишекләр һәр кемгә һәр кашан ачык. Җир йөзендәге бердән-бер ачык ишек шушында. Бу ишектән башкалар күтәреп кергәне кире чыкмый. Ул инде бер кашанда якты кояшны, якты кешеләрен күрмәс. Башка вакытта шатланып, көлмәс кайгыдан елап бушанмас. Аңа хәтта машиналар, яхта, виллалар, бик йортлар, затлы җиһазлар, берничә банкта яткан акчалар, брендлы киемнәр, татлыдан татлы ризыклар. Чит кеше малы кирәкмәс. Аңа бары 2 метр җир җитәр. Монда бөтен кешегә бер тигез. Һәр кемдә 2 метр кәфенлек, аның хәтта кесәсе дә юк. Үзе бай булса да, гади генә яшәп, җитмәгәнен тартып, сузып, ачлы-туклы яшәүче, үлгәндә дә шул тормышына шөкер итеп киткән кеше янында мәңгелеккә ятып калыр. Шушы минуттан башлап аңа бер ни дә кирәк булмас. Гомер буе җыйган малы, үстергән балалары, дәрәҗәсе, дуслары барысы да калыр. Әмма ул моның өчен борчылмас, чөнки аңа инде буларның берсе дә кирәкмәс. Әле генә якыннары кадерләп күтәреп килгән кеше кара туфрак астында, мәңгелек йортында ятып калыр. Аның өчен мәңгелеккә юл шушыннан башланыр. Кабер иясенә бер ни кирәкми, аңа дуга кирәк. Дуга җибәрсен аңа. Дуга, ул дугага сузаган, дугасыз ятканнарның кабер тарлыгыннан тына кысыла. Шәшәккә төренгән яңа кабер янында 2 ир басып тора. Ирләрнең берсе кабер каршына тезләнгән.
аю кебек үкіріп елайсым келе. Елап болмай, елай алмайым. Андрей, бүре кебек улап елар идім. Ғымырымда бір тапқыр болса да қышқырып елар идім. Андрей. Надир әйтір сөз таба алмайша тоқтап қалды. Держись, брат, біз сенің білен. Надир сөзін буш сөйлеуін аңлап, қабаттынып қалды. Марина, алып қалып болмады бит сені. Неше еллар күтіп алған бәхетіңні ташлап кеттің. Бик ауыр Андрейға. Надир Андрейні бір минутқа да ялгыз қалдырмасқа тырыша. Марина кеткенге шақты вақыт ұсса да, Андрей қойғыдан орына алмады әлі. Нинди күшлі кішіні бүгіп салды бұл қойғы. Біраз сөйлешсе, ішін бұшатса, жеңілейіп кетер кебек. Сөйлештіріп болмай. Бұл юла Андрей жауап берді. Надир бик үмітленмегіне сөз башлаған еді. Мұнда бір кіші yok. Кышкырып елап бушан, Андрей, бұлай итіп, іштен янып бітешексің. Елайсы келе, елап болмай. Сөйле, Андрей, мен тыңлайым. Кетесім келе менім. Кетер, орын yok. Надир ішін нидір сызып өткендей болды. Кетерге түгел, қолырға керек. Қолып, не мағына? Ешерге тұрыш, Маринаның қабірін қорап тұрасың бар. Сөйлешу шушы турында үзілді. Шуның білен шул. Әмі шуның қадарысына да шотланды Надир. Бір көзғалғаш, бұз іріп бітер деп үмітленді. Тек үміті ақыланмады. Шул сөйлешуден соң бір атна вақыт узғаш Андрей юғалды. Суға салған таш кебек болды. Қойлардан гына ізлемеділер оны. Ойын іш түгел, шундай зор ойышманың сақ бөліге жетекшісі юғалсын әлі. Ізлеуге қушылмаған кіші қалмағандыр. Дуслар, хызмәттешләр, полиция, волонтерлар, танышлар, таныш булмаганнар. Қойда түзіліш, қойда подвал, қойда тікәйор, қойда шиклі урын, урман, юл қырыйындағы паласалар бірсінде қалдырмадылар. Қат-қат жинтікләп екшірділер. Ұзақ ізлегеннен соң, исән келіш табудан үмітлерін үзіп, тоқтадылар. Надир гына үмітін үзмәді. Исән аның браты, ол бір нешікті юкка шыға алмай. Маринаны заткаш, Андрей, үзім генә қаласым, ойларымны тәртипке сыласым келе деп, Маринаның фатирына кетіп, яши башлаған еді. Андрей ма? Ол мы қойғыдан үзіне қол салушы? Yok, Надир мұңа бір қошанда ышанмайшақ. Қойдадыр, кімгәдір булышып, нидер майтарып йөридер әле. Давамы бар.